Жерлі рәссамнар рәсім сәнгатын сүйшілер картиналар көргәзмәсе ошылышына жиылды. Туған яқ тарихын үйрену музейінде әлігі көргәзмәні ұйыштыруда Хайрияше Мартыновлар ғаиләсе ярдәм ите. 20 елдан артығалар Зей музейі белән тыгыз элемтәдә эшли. Происходило для нас это всегда очень неожиданно и радостно. Проходит выставка из их коллекции. Мы показываем людям, посетителям нашим, проводим экскурсии. И когда выставка завершается, какие-то работы, они объявляют нам, что мы вот так дарим их в фонды музея. Поэтому это очень ценно. 20 ел дәвамында музей фондына картиналар, китаплар, документлар, гамәли сәнгать әсәрләре, көнкүреш әйберләре тапшыралар. Рәссамнарның картиналарын күргәзмәгә куеп, сатып алучыларга тәкъдим итәләр. Шуннан бирле алар музей меценатларына әверелә. 2017 елда Рәйсә Мартынова вафат була. Тормыш иптәше хәйриячелек эшен дәвам иттерә. Бүген дә 300дән артык төрле рәссамнарның эшләрен, шулай ук уникаль сәнгать әсәрләрен Зейнең туган як тарихын музейна бүләк иттеләр. Очень обидно было, что коллекция лежит как бы мертвым грузом. Хотелось, чтобы она продолжала такую же полноценную жизнь. Больше 300 картин. Ну, плюс там эскизные варианты были, там и какие-то черновые наброски художников. Вот это художники города Набережные Челны, художники Заинска, Лениногорска. Күргәзмәне ачу тантанасында ерле хатынлы хәйриячеләргә карата бик күп җылы сүзләр әйтелде. Мартыновлар белән күп еллык дуслык турында Людмила Симонова сөйләде. Зей рәссамнары Виктор Хрулев, Сергей Цыганов, кораллы көчләр ветераны Валентин Атласов истәлекләре белән уртаклаштылар. Геннадий Петровичка музей белән күп еллык дустана мөнәсәбәтләре өчен район башлыгының мактау грамотасы тапшырылды. Адилия Бурханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.